Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? 28 декабрь 31 ял көне Рөстәм Миңнеханов күпләр көткән карарга кул куйды. Юл транспорт һәлакәтләре күп булган участокта үзгәрешләр, Яшьлек һәм автозавод проспектлары арасында светофор урнаштырылды. Шалда Россиянең иң зур шугалагы эшли башлады. Аның зурлыгы һәм башка үзенчәлекләре турында Эльвина Андреева сюжетында. 31 декабрь республикада рәсми рәвештә ял көне дип игълан ителде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов мондый карарны елның соңгы көнендә артык ял итү өчен тавыш биргәннән соң кабул итте. 2 көнлек республика башлыгы социаль челтәрләрендә сораштыру бастырган иде. Ул гражданнарның эш көнен сишәмбедән 28 декабрьгә күчерергә риза булып булмауы белән кызыксынды. Тавыш бирүчеләрнең 85%нан артыгы әлеге фикерне хуплады. Бүген Рөстәм Миңнеханов тиешле буйрыкка кул куйды. Шуны билгеләп үтәргә кирәк, Россия күләмендә мондый карар рәсми рәвештә кабул ителмәде. Шулай да күп кенә оешма предприятиеләрдә җитәкчелек хезмәткәрләргә 31 декабрь эш көнен башка көнгә күчерүләре турында игълан итте. Яңа елда өй туен бәйрәм итәчәкләре Яршалда 63-12 социаль ипотека йортын куллануга әзерлиләр. Челнинский известия газетасы хәбәр итүенчә, республиканың дәүләт төзелеше күзәтчелеге инспекциясе объектның техника регламентлары һәм проект таләпләренә туры килүе турында бәяләмә биргән. Яңа фатир ачкычлары 357 гаиләгә тапшырылачак. Бу бюджет оешма предприятие хезмәткәрләре, ятим балалар һәм күп балалы гаиләләр. Беренче автомобиль юлында яңа светофор барлыкка килде. Аны Яшьлек һәм автозавод проспектлары арасында урнаштырганнар. Шунысын билгеләп үтү мөһим, әлеге участок куркыныч һәлакәтләр булган юл челтәрләренең берсе дип санала. Лилия Гатина теманы дәвам итә. Бирдә яңа светофор юкка гына урнаштырылмады. Әлеге борылыштан IT-парк хезмәткәрләре еш файдалана. Шуңа күрә бирдә светофор алар башлангычы белән барлыкка килде. IT-парк хезмәткәрләре белән тулысынча завод хезмәткәрләре дә килешә. Юхиди мәгълүматларына караганда, бу участок юл транспорт хәрәкәтләре күп булган урын санала. В целях ликвидации мест концентрации дорожно-транспортных происшествий, а также с целью исключения заторов на транспортном развороте, принято решение установить светофорный объект. Данный светофор будет функционировать в вечернее время, а в период снижения интенсивности движения транспортных средств светофор будет переведен в режим мигания желтого сигнала. Әмма кайбер машина йөртүчеләр светофор проблеманы төптән хәл итми, шәһәргә юл чишелешләре күбрәк кирәк дип саный. Это просто замечательно, потому что столько аварий здесь всегда, особенно в час пик. Поэтому я считаю, что это хорошо, что сделали здесь. Наконец-то поставили светофор. Я думаю, нужны не светофоры, а развязки, так, по сути дела. А светофоры... Будет скопление машин просто и все. Что на разворот, что отсюда будет. Ну, как по всей первой дороге. Шуңа да карамастан час пик вакытында светофор ярдәмендә яңа шәһәр ягына машиналар тизрәк хәрәкәт итә. Шәһәрдәшләр яңа светофор юлның әлеге участогында юл транспорт хәрәкәтләре санын киметергә ярдәм итәр дип саный. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Медеу шугалагы әле юк. Аның кайчан ачылачагы әлегә билгеле түгел. Әмма ипподром территориясендә урнашкан шәһәрдәге иң зур шугалак инде шәһәрдәшләренә кабул итә. Анда шуарга теләүчеләр күпме икәнен безнең төшерү төркеме ачыклады. Бу шугалак Россиядә иң зурысы. Аның озынлыгы 1400 метр, киңлеге 15-тән 20-гә кадәр. Гомуми мәйданы 28 000 квадрат метрны тәшкил итә. Ипподром территориясендә безнең төшерү төркеме кичке сәгать 5 тирәсендә килде. Бу вакытта бирдә 20-гә якын кеше шуа иде. Эш көннәрендә халыкның иң күп вакыты кичке сәгать 6-га туры килә ди оештыручылар. Будние дни где-то около 150 человек, выходные около 300. Пользуются спросом. Многие приезжают тоже со своими коньками, катаются. Так что если так подумать, то около 1000 в любом случае есть. Бу шугалакта боз катламы табигый юл белән капланган, аның астында кары юк. Шул сәбәпле боз ныклы һәм тигез була. Февраль айында ипподромда Салават кубогына традицион узышулар үткәрелә. Чара тимер аякта шуарга теләүчеләргә тәэсир итмәячәк ди Марс Гыйләҗев. Узыштан соң бозның өске катламын яңартачаклар. Минем ишен гайбят, меня там мин лык специалист түгел, мин простой катальщик, обыватель шундай. Мина пора.
скамейкаларына қойсынлар, хотя бы бір, ну, отырып неттерге, шешініп, аяқ киімлеріне неттерге. Биелер нормально, 100 сом бір сағатқа, меніңше көп түгілі. Балаларға 70 сом. Ышый, жаңа зданиеда жүрге приятно. Әлгі әйберләрне саклау өчен тартмалар юк, әмма аларны атна ахырына кадәр куярга вәгъдә иттеләр. Тимер аякларны прокатка алу көн саен кичке 5-тә эшли. Шулай ук шәһәрдәшләр җылы бинада киенергә һәм үзләренең шәхси тимер аякларында шуарга да мөмкин. Шулай ук бинада бедрәфләр дә бар. Хәзер төзүчеләр бинаның фасады буенча эшне тәмамлый. Шугалакның рәсми ачылышы җомга көнне булачак. Лилия Гатина, Эльвина Андрова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Гренада экстрим паркы төзелеше тәмамланды. Хәзерге вакытта территорияны төзекләндерү эшләре дәвам итә. Парк ничек үзгәргән безнең киләсе сюжетта. Гренада паркын төзекләндерү масштаблы проект. Эшләр 4 этапта башкарылачак. Хәзерге вакытта беренчесе тәмамланып килә. Төзелеш-монтаж эшләре тулысынча башкарылган, яктырту баганалары, видео күзәтү камералары урнаштырылган. Кече архитектура формаларын җиһазлау дәвам итә. Сейчас мы завершаем последний этап стройки. Собственно, все основные работы закончены. Памп-трек, скейт-парк, стрит-зона. Мы сейчас перевозим материал, убираем мусор, заканчиваем уборку на площадке. Экстремаль майданчыклардан тыш Гренадада скверлар һәм җәяүләр сукмаклары булачак. Алар велосипед юллары белән кисешмәячәк. Шулай ук яңа елга кадәр бирдә эскәмияләр, тренажерлар унаштырырга һәм махсус майданчыклар төзекләндергә вәгъдә итәләр. Март ахырында төзекләндерү эшләрен яңарту планлаштырыла. Беренче этапта парк территориясенең 6 гектарын үзгәртәчәкләр. Вернемся уже весной для того, чтобы выполнить работы по озеленению, дизайн-элементы привнести в парк, потому что у нас по концепции запланированы яркие паттерны на спортивных площадках. Также будет установлено интерактивное игровое оборудование. К 1 июня планируем все эти работы выполнить. Икенче этап эшләре 2020 елның май айында башланачак. Бирдә паркның тагын 8 гектары яңартылачак. Бу җиңүнең 40 еллыгы һәм Мәскәү проспектлары буйлап урнаштырылган территория. Икенче этап эшләренең эскиз проекты январь айында эшләнеп шәһәрдәшләргә күрсәтеләчәк. Лилия Гатина, Валерий Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 20 декабрьдә шәһәрнең күп функцияле үзәкләрендә суд приставлары хезмәте белән берлектә үз бурычларын турында бел акциясе узачак. Һәр теләгән кеше суд приставлары хезмәтенең электрон ресурслары аша әҗәтләре турында белә ала. Бирдә шулай ук белгечләр белән консультацияләр оештырылачак. Шәһәрдәшләрне күп функцияле үзәкләрдә көндезге сагат 10-нан 12-гә кадәр көтеп калалар. Бу сезгә ишарәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Камский коммерческий банк поздравляет с наступающим Новым годом! Специально к приближающимся праздникам Камский коммерческий банк подготовил предновогоднее снижение процентных ставок по ипотечным и потребительским кредитам, а также выгодные предложения по кредитованию бизнеса. Ознакомьтесь с условиями на сайте www.kamkombank.ru.